Күптән түгел генә 1 сентябрь көнне бер зур бәйрәм булды. Ничек атала бу бәйрәм? 1 сентябрь көнне нинди бәйрәм булды безнең? Татарча ничек ул безнең? Белем көне, белем бәйрәме булды. Белем бәйрәме. Бүгенге сезнең белән мәктәп турында калатларыбыз, мәктәп турында һәм ни өчен мәктәп һәр кешегә кирәк икән. Әйтегез әле балалар, мәктәпкә ни өчен киләсез? Сез мәктәп ни өчен кирәк микән ул? Әйдә әле, Ралина. Белем алырга киләсең. Кем тагы ни өчен килә мәктәпкә? Әйдәгез әйтегез әле. Мәликә, син ни өчен киләсең мәктәпкә? Шкырып әйтәме? Татарча әйтәле. Укырга. Син ни өчен, Азалия? Матур язырга өйрәнергә киләсең. Ярар. Милана, син ни өчен киләсең мәктәпкә? Бөтен нәрсәне белергә киләсең. Әйе, балалар әлеге вакытта мәктәпләрдә укулар, көзге эшләр үткәч кенә башланган. Менә без сезнең белән 1 сентябрьгә киләбез укырга. Башка мәктәптә көзге эшләр үткәч, уңышлары җыеп бетергәч кенә балалар мәктәпкә укырга килгәннәр. Шуның өчен 1982 елда гына безнең илебездә белем бәйрәмен бәйрәм итә башлыйлар. Әмма 1 сентябрь көнне сез мәктәптә нәрсәләр күрдегез? Нәрсәләр булды безнең мәктәптә? Әйдәгез искә төшерик әле. Нәрсәләр булды безнең мәктәптә? Нурислам әйтә. Линейка булды, бәйрәм линейкасы. Биюләр күрдем син, тагын нәрсәләр җырладылар, укучылар шулай бит. Тагын нәрсәләр, кемнәрнең нәрсә исендә калды? Нәрсәләр исендә калды 1 сентябрь көнне? Шоу булды. Ралина, флаг күтәрделәр, күрдегезме? Беренче тапкыр безнең линейкада флаг. Нинди флаглар алып килделәр әле безгә? Россия флагы, там нинди флаг? Имин. Татарстан флагы. Һәм инде менә бүгенге кебек анда нинди көй яңгырады? Нинди көй яңгырады? Нинди көй яңгырады? Нинди? Менә без яңа гына басып җырладык. Нәрсәле ул? Яңа гына басып җырладык. Нәрсәле ул безнең? Камила, Диман шулай бит. Безнең татар, русча һәм татарча көй яңгырады. Менә безнең кебек без аның көен тыңладык бу көнне. Ул көнне безнең 1-нче сыйныф укучысы һәм 11-нче сыйныф укучылары нәрсә эшләделәр? Бу искә төшерик әле. 1-нче һәм 11-нче сыйныф укучылары нәрсә эшләделәр әле безнең? Шалтыраттылар. Ничек әле укучы безнең? Кыңгырау шалтыраттылар. 1-нче сыйныф укучылары өчен 1-нче кыңгырау, 11-нче сыйныф укучылары өчен без булды безнең соңгы кыңгыраулар бит балалар. Сез әйтегез, линейка булды безнең. Һәм инде сезне шулай ук бу бәйрәм белән кутладылар. Кемнәр кутлады сезне? Кемнәрнең исендә калды? Кемнәр сезне кутлады бәйрәм белән? Директор. Безнең директорның исеме ничек саналыр? Кем әле безнең директорыбыз? Онытмадыгызмы җәйгәннәр? Кышкырып әйтәме? Ралил, ул безнең директорыбызның исеме. Ул кутлады тагын. Кемнәр кутлады әле безне? Депутат кутлады. Депутат дисәк тә булай, шулай депутатлар кутлыйлар инде безне һәр бәйрәмдә.